Бүгінгі күндә безгә суверенитет кирәк. Суверенитет кирәк, иң беренче ул безнең республиканың экономик яктан хәлен хәл итә. Икенче яктан без ниндидер Россия Федерациясында үзаллык бар иде. Үзегез беләсез, бuna бүгенге көндә суверенитетка шулай басым яһаннар. Хәзер инде президент үзенә басым яһайлар, килә бөтенләй Башкортстан республикасында алып ташлардар. Шуга әгәр дә без бүгенге көндә законлы юл менән үзебезнең ризалыгыбызны белдермәһәк, тыныч кына йоклап ятсак, безнең республикабызны киләчәктә алып ташлардар. Күптәр өчен бuna һөйләшкәнем дә бар, күптәр өчен телдә, ердә бөтенләй ниндидер рухи байлык кирәкмәй. Барыгы әйтә, яра яшәйбез дә, тыныч кына яшәйбез. Әмма ләкин моны мин әйтер идем, минең балам бар. Һәм тагыла буласак, бер көн килеп һорар: "Атай, ниң өчен без ошо үзебезнең еребездә, касандыр безнең ата-бабаларыбыз үз каны менән яулап алган еребездә, яулап түгел инде, яклап калган еребездә, бүгенге көндә без үз телебездә һөйләшә алмайбыз?" Ни өчен дип җавап һорау бирһә, мин нәмә дип җавап бирермен? Бер агай әйтмешләй, әгәр үлеп тә китһәм, минең күңелем тыныч булыр, чөнки мин әйтермен: "Әйе, мин көрәштем үз халкым өчен, үз халкымның теле өчен, үз ерем өчен" дип. Шуга барыгызга ла мин сезгә зур рәхмәт әйтәм килгәнегез өчен. Әйдәгез, бергә булайык, үз талаптарыбызны yetkерәйек. Әлбиттә, без ниндидер алыштарга сакырмайбыз. Законлы рәвеш менән үзебезнең ризалыгыбызны бүгенге көндә властьта утыручы агайларга yetkерергә тиешбез. Әйдәгез, бергә булайык. Телебезне, еребезне, илебезне, суверенитетны яклайык. Зур рәхмәт. Калымар, яйлап